өзінің тарихында ең қатмарлы, ең қорқынышлы, ең хәлакәтлі мәлдәрендә бөтә халык жыйылыр булган һәм бөтә халкыбыз исеменнән уның делегаттары, вәкилләре тиешле, кирәкле карарлар кабул иткән. Һәм шул карарлар буенча безнең бөтә башкорт халкы көрәшкә дәррәү күтәрелеп, үзенең язмышын, үзенең телен, йөрһүен хаклап калу өчен олы яуга кузгалган һәм еңүләргә ирешкән. Бuna бүген без Башкортстаныбызда катмарлы һәм куркынычлы осыр кичерәбез, дөресен әйтергә кирәк. Безнең йөрһүләребезгә, Башкортстаныбызга, безнең туган телебезгә һәм шулай булгач безнең бөтәбезгә, башкорт халкына һәлакәт, үлем куркынычы янай. Әгәр баягы әйтелгәннәрне бетерһәләр, без дә бетәсәкбез. Менә шуны асыктан-асык әйтергә, тоерга һәм үзебез хаклап калу өчен бөтә кешебезне халык белемебезне, аңыбызны, хезмәтебезне халык көрәшергә тиешбез. Үзебез хаклап калу өчен һәм әлбәттә демократик Россия Федерациясы составында, Бердәм Россия составында дус халыктарның бере булып яшәп калу өчен бөтәбез изге көрәш алып барырга тиеш. Яңартылган Россиябызда милли идея юклыгы хакында фәлсәфә бара бүгенге көндә. Безнең милли идея бар. Уны бунан 100 ел элек каһарман бабаларыбыз язып калдырган. Без актар да түгел, без кызылдар да түгел. Без башкорттар. Без төрле ялган буяуларга буялмаган. Бабабыз Урал батырдан ук базык милли төс алган, милли тел алган. Ошол гүзәл йөребезнең асабалары булып танылган һәм азатлык рухына хугарылган башкорттар. Төрле милләтле, төрле телле халыктарыбызның дуслык ватаны рәвешендә яшәргә, сәскә атырга тиешле демократик Россиянең тугры патриоттарыбыз. Башкорттар. Шул ук вакытта үзебезнең миллилекте, туган телебезне күз карашында курсалаучы башкортбыз. Милләттәр төрлелеге Россиянең бердәмлеге. Милләтһез милләттәргә. Милләтеңдән елап йөкһенмәгез, башкорт итеп әсәң тудыргас. Я әсәмде, я үзеңде хатып ашау хисен Ходай кудыргас. Күпме генә ярамһакланмагыз, ярылырга итеп урталай. Яртыгызга ярлыкаусың сыса, яртыгызды кабер корт ялай. Кесәнмәгез көчле кесәһнән, ялманырга тамсы харкытын. Аллаһ үзе сүккә сиртер һезне, ысырмаһын өсөн ер кытын. Дөнья гражданы булмак булу, катилдарга булу олтырак. Башкорт мин дип тик бер кат үлү яхшы, яшәгәнсе 40 кат калтырап. Күкрәһен Башкортстаныбыз, яшәһен Россия ватаныбыз. Өлкән буынга алмашка, изге идеалдар менән хугарылган яшь буын, хынмас рухлы көрәшчеләр буыны килде, бына һеду. Ак юл һезгә кыю рухлы яшь буын. Зор рахмат Җиһат ага. Ошо 25 яшькә итеп безнең ыңгайга халкыбыз исентеп йөргәнегез өчен сезгә олы рәхмәтебезне белдерәбез.
ысынлап та біздің халқыбыздың